Исәміз қадірлі достар, сіздің яратқан алып тапшырушы. Ну, если вам надо, вы и переводите. Альберт Сабиров. И бүгін сізге өткен атна яңалықтар турында сөйлешекмін. Әйдәгіз кеттік. Башлыйбыз Сабантуй яңалық турында. 26 июньда Сабантуй Майнкрафт ойынында алып тапшырдылар. Улап қына қарағыз, Сабантуй онлайн өтті. Бір нинди де маска керекми, иден де шығарға керекми. Бүтін традицион элементлар, татар традицион элементлары бұл Сабантуйда болды. Шуңа күрә кім тілі екен келешекте шундай Сабантуйларда қарарға, шундай мүмкіншілік қазір бар. Білесізме, кім ойлап шығарды һәм алып тапшырды бұл Сабантуйны? КФУ студентлары. В Казанском федеральном университете. Бұл бик қызғаныш событие, мен ойлаймын. И келешек вақытларда шундай Сабантуйлар көбірек болсай. Һәм һәр ауыллардан, һәр шәһәрләрдән бұл Сабантуйны қарарға ярый. Менә мен хәзер ойлаймын. Бұл Сабантуйда сарақны жеңіп боларға мүмкін ме, жоқ ма? Почтадан жіберілері. Мәшет хезмәткәләре вакцинацияға қарсы шықса, эшләргә юл бирмәячәкләр. Бу хакта ТАСС хәбәр итә. Хәзер сезгә укып чыгарам. Дин кешеләргә килгәндә, без иң беренчеләрдән булып дистанция үтәргә һәм мәчетләрне ябарга тырыштык. Дип билгелеп үттеләр РФ Диния нәзаретендә. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда коронавирус электергән кешеләр саны арта бара. Узган тәүлектә генә дә COVID-19 вирусын 39 кеше электергән. Думали и придумали такую штуку. Мин уйлыйм, мәчетләрне ябарга кемдер дөрес дип әйтә, кемдер дөрес дип әйтми. Һәр заманда һәр авырулар бара. Һәм все-таки сәламәтлегебез бик санарга кирәк дип уйлыйм. Шуңа күрә дистанцияны тоту һәм вакцинация ясау имамнарга, хезмәткәләргә кирәк нәрсә дип уйлыйм. Ну, без киттек икенче яңалыкка. Казан атучы Илназ Галявиев Мәскәү психиатрия бутыркага күчерелә. Пресса белән сөйләшкәндә Илназ Галявиев әйтте, Казан СИЗОсына кайтасым килә. Менә нәрсә прессага ул сөйләде. Мин игә кайтасым килә, Казан СИЗОсында. Бутыркага караганда тәмлерәк ашаталар. Анда иртән сөтле бутка, төшке аш, гадәттә былтырган бутка. Ә кичен балык консервалар һәм макароннар була. Менә нинди рацион. Казанда изолятор исәбендә акча бар иде, туганнарым салды. Шул акчага конфет һәм шоколад аларга булыр иде. Хорошая такая заявочка. Менә мин уйлыйм, кеше конфет турында, шоколад турында уйлый. Бу все-таки all-inclusive түгел, Турция түгел. Поэтому утыр кая утырасың. Татар яшьләре штабы лидеры Тахир Мухаммадинов Татарстан супербуд, Татарстан вперед. Екатеринбургка кунакка барып кайтты. Анда Урал татарлар белән танышты. Екатеринбургта 2007 елдан бирле Яшен татар яшьләре оешмасы эшли. Бу оешманың лидеры Ринат Каштанов. Аларның үз мәдәни үзәге бар. Анда мастер-класслар үткәрәләр, хәтер кичләрен алып тапшыралар, татар телен өйрәнәләр. Штаб татарской молодежи объявляет конкурс. Нужно поприветствовать татар Урала у себя в сторис, отметить штаб татарской молодежи, а также организацию Яшен. Дело дорогое. 3 самых оригинальных приветствия получат фирменные подарки. Итоги конкурса объявим в следующем выпуске. Поэтому участвуйте, не забывайте отмечать аккаунты. До следующих выпусков. Спасибо.